Ант таулары аваз радиосында сезне хакыйкать яктылыгы тапшыруы сәламли. Бүгенге тапшыруда сез Гайса тормышының төрле вакыйгалары белән танышырсыз. Алланы белү бүген дә һәр кем өчен актуаль. Һәм үз гомерендә һәр кем мәңгелек тормышны сайларгамы, юкмы икәнен хәл итәргә тиеш. Гайсаның тормышы күпләр өчен бүген дә шишелмәгән табышмак. Аның тормышыннан кайбер вакыйгаларны үзегезгә тыңларга тәкъдим итәбез. Алар Инҗил китабында Гайсаның шәкерте табиб Люк тарафыннан бәян ителгән. Игътибар итегез, Гайса үзенең сүзләрен һәр кем аңларлык итеп сөйләгән. Әти, күтәр әле мине. Менә әйдә. Хәзер күрәсеңме? Әйе, Гайса чыга. Балыкчылар, сәүдәгәрләр Гайсаның өйрәтүләрен тыңларга дип Галилеяга килделәр. Җыелган халык арасында игенчеләр дә күп иде. Урак өсте булуга карамастан, алар вакытларын Гайсага багышладылар. Шәшүче орлык шәшәргә чыккан. Орлыкларның кайберләре юл буена төшкән һәм тапталган. Аларны кушлар чүпләп бетергән. Ташлы туфракка төшкәннәре. Тишелеп чыксалар да дым булмаганлыктан кибеп беткәннәр. Кайберләре чытырманлык арасына төшкән. Чытырманлык аларны басып киткән. Башкалары яхшы җиргә төшкән һәм тишелеп чыгып 100 тапкыр артыграк уңыш китергән. Тыңлаганда туган сорауларына җавап алырга теләп, шәкертләр аны читкәрәк алып киттеләр. Ustaz, ни өчен син халыкка гел мәсәл белән сөйлисең? Алла патшалыгының серләрен белү сезгә насыйп ителгән. Караганда күрмәсеннәр, тыңлаганда төшенмәсеннәр өчен башкаларга мәсәлләр белән сөйлим. Тыңнаучыларның сөйләгәннәрдән бары тубал асыпырлык шәшеп йөрүче игенчене генә күз алдына китерүләрен Гайса бик яхшы аңлады. Мәсәлнең мәгънәсе менә шундый. Орлыклар Алла сүзе. Орлыкларның юл буена төшүе. Кешеләр сүзне ишетә, әмма иблис алар кутылмасын өчен ул сүзне урлый. Шәшелгән орлыкларның уңдарышсыз ташлы туфракка төшүе исә сүзне шатланып кабул итәләр. Тик аларның тамырлары юк, һәм ышанулары кыска вакытлы. Сынау вакытында алар чигенәләр. Чытырманлыкка төшкәннәре сүзне ишетәләр. Ләкин тормыш мәшәкатьләре, байлык һәм ләззәтләр аларны басып китә. Һәм җимешләре өлгермей. Яхшы туфракка төшүе. Сүзне ишетеп ихластан һәм яхшы күңел белән ул сүзне тотучы кешеләр. Алар түземлектә җимеш бирәләр. Сөйләгәннәрен Гайса тагын бер мисал белән ныгытып куйды. Шәмне яндыргач савыт белән капламыйлар. Сәк астына да куймыйлар. Шәмне шәмдәлгә утырталар. Шулай булганда керүчеләргә якты була. Чөнки күренми кала торган бер яшерен нәрсә дә, bilinмичә ачылмыйча кала торган бер сер дә юк. Алып бар безне, остаз. Үзегезнең ничек тыңлауыгызга игътибарлы булыгыз. Чөнки кемнең бар аңа тагын да бирелер, ә кемнең юк, андый кешенең бар дип уйлаганы да тартып алыныр. Ustaz, анаң туганнарың сине күрергә телиләр. Алар тышта торалар. Анам һәм туганнарым Алла сүзен тыңлаучылар. Аны үтәүчеләр.
Сез Люк тәгъбир иткән Инҗилдән өзек белән таныштыгыз. Карагыз безнең җиребезне. Нинди матур гөлләр каплаган. Сусыл җиләк җимешләр дә үсә безнең җиребездә. Ләкин беләсездер, чүп үләне белән капланган, я булмаса, шыр ялангач урыннар да җитәрлек. Юл буена гөлләр, җиләк җимеш, яшелчәләр утыртып караганыгыз бармы? Гадәттә аларны я таптап китәләр, я шытмас борын орлыкларны кошлар чүпләп бетерә. Бары яхшылап сөрелгән, ашланган, чәчүгә әзерләнгән җир генә яхшы уңыш бирә. Игенчелек эше халыкка таныш нәрсә. Гайса хакыйкатьнең асылын шуның аша төшендереп бирә. Ә син ничек уйлыйсың? Син нинди туфрак? Тикшереп карау өчен мин сиңа бер тест тәкъдим итәм. Әле генә тыңлаган Алла сүзләре сиңа кагылдымы? Юк икән, син юл буендагы туфрак кебек шытып чыгарга да өлгермәс борын, бу сүзләр онытылды, күңелең аларны таптап китте. Калган вариантларында карап үтик. Мәсәлән, син Гайса Мәсихне коткаручың итеп кабул иткән кеше Мәсихче ди. Изге китапта урлашма дип язылган. Син Аллаһның бу сүзләрен укыдың, бу сүзләрне сөйнеп кабул иттең. Һәм менә син эш урыныңда. Эшең гади генә түгел, син базарда сату итәсең. Үлчәүгә карата да Алланың әйткән сүзләре бар. Дөрес булмаган үлчәү Алла өчен ширкангыч нәрсә диелгән. Менә беренче сатып алучың килде. Бик тупас сүзләр әйтеп сине мәсхәрәләде, күңелеңне рәнҗетте. Син дә үз чиратыңда аның сабагын укытырга теләдең. Телләшеп тормыйча гына кирәгеннән кимрәк үлчәп, акчаны тулы күләмдә алдың. Сөйенеп кабул иткән сүзләрне оныттың бит. Нишләп үтәмәдең? Син ташлы туфрак булып чыктың. Чөнки авыр минутыңда элек сөйенеп кабул иткән сүзне оныттың. Тагын бер мисал алып карыйк. Син Инҗилне һәр көн иртә белән 10 гына минут булса да укырга карар кылдың. Менә иртән торгач, яңа товарны бүген эш сәгате башланганчы китерәчәкләрен исеңә төшердең. Димәк, эшкә гадәттәгедән иртәрәк килергә кирәк. Кич белән эштән арып кайттың, җеп үзәрлек хәлең калмаган. Ял итәсе генә килә. Китапны кулга алуга күзләр үзләреннән үзләре йомыла. Иртәгәсе көн үз мәшәкатьләре белән тулы. Шулай көн артыннан көн үтә. Инҗилне дә күптән искә дә, кулга да алганың юк. Искә төшсә дә гел акланырга җае чыгып кына тора. Бит изге китапта Аллаһы сүзен һәр көн укы. Укыганнарың турында көн-төн уйла, фикер йөрт диелгән. Шулай, дөнья агызыгысы безне басып китәргә гел ашкынып кына тора. Әгәр бу синең тормышыңда шулай икән, син чытырманлык, чүп үләннәре басып киткән җир төсле. Әйдә синең белән башка бер мисалны да карап үтик. Шартлары шул ук булсын, ләкин син икенче. Бүген эшкә гадәттәгедән иртәрәк килергә кирәк булганга, син гадәттәгедән иртәрәк тордың. Чөнки һәр көн 10 гына минут булса да Инҗилне укырга дип кылган карарың бар. Аннан урлашма, явызлыкка яхшылык белән җавап бир дигән сүзләрне укыдың, сөенеп кабул иттең. Менә теге тупас тел бүген тагын килде сиңа. Син гадәтеңчә аны төпсез шуманга утыртмакчы булдың. Ләкин йөрәгең иртән укыган сүзләрне исеңә төшерде. Һәм син үзеңә авыр булса да, Аллаһның сүзенә илтифат күрсәтеп, аны үтәдең. Тиешлесен үлчәп, тиешле акчаны гына алып, синең товарыңны алган өчен рәхмәт әйтеп җибәрдең аны. Әлбәттә, кичкә эштән хәлдән таеп кайттың. Ләкин йөрәгең Аллаһыга рәхмәт белән тулы иде. Юлың бүген дөрес, хак юл. Һәм син уңдырышлы туфрак. Чөнки йөрәгең сөенеп кабул иткән орлыклар, Аллаһы сүзләре бүген җимеш китерделәр. Гайса әнә шундый йөрәкләрне уңдырышлы туфрак белән чагыштыра. Гайса моның җиңел түгеллеген белә. Ул безне
түземле булырга чакыра. Ләкин нәкъ шундый вакытларда безнең йөрәкләребез үзгәрәчәк, Аллаһыга яраклы булачак. Я, үзеңнең нинди туфрак булуыңны ачыкладыңмы? Без сиңа Инҗилне укырга тәкъдим итәбез. Аллаһы үзенең хакыйкатен ачсын сиңа, аны үтәргә үзенең көчен бирсен. Ә син беләсеңме? Мине ныгытучы, көч бирүче Аллаһыма таянганда бөтенесен дә булдыра алам диелгән изге китапта. Әгәр синдә әле дә татар телендә Инҗил китабы юк икән, безгә мөрәҗәгать итә аласың. Без аны сиңа бушлай җибәрербез. Ул безнең башкалабыз Казанда бастырылды. Үзеңнең почта адресыңны күрсәтергә генә онытма. Безнең адресны язып ал. Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Бездә бүген кайбер үзекләрен тыңлаган Гайсә видеонәфис фильмы да бар. Теләсәң, біз аны да сиңа бушлай җибәрә алабыз. Адресны тагын бер кат кабатлыйм. Русия, Татарстан Республикасы, 420-015, Казан шәһәре, абонент тартмасы 99. Хөрмәтле дуслар, киләсе очрашуга кадәр сау булыгыз. Иминлек сезгә. Хак тәгаләм сине данылыйм, сөйлим мәрхәмәтеңне, исемеңә синең җырлыйм, белдем хакыйкатеңне. Эшләрің